Три квадрата, и мы очень благодарны Татнефти, лично Наилю Ильфатовичу. И вот сейчас будем посещать первый дом. И мы табличку специально разработали и поставили. А с другой стороны, есть наши татарские общественные организации, муфтията, которые были тоже благотворителями, сегодня остаются. Дом домом, а к дому решил собственник сделать веранду. И здесь уже видим табличку с словами благодарности Оренбургу, значит, нашей автономии, муфтияту, так как два благотворителя собрали один единый большой дом. Мы дом ставим, дальше уже люди могут веранды строить, там дальше проводить септики, но главное, чтобы дом был. Поэтому вот наши символы, две таблички здесь. Татнефть җәмгыяте Наил Ильфатович и безнең Оренбургның иҗтимагый үзәге һәм мөфтияты ясады. Монда Илдус Яктарич үзе килде, шуңа күрә инде аларның биргән мөмкинлекләре белән матур итеп йортлар. Әле монда берничә ел барыбер мәхәббәт кертеп, татар рухы кертәсе була әле. Газда керсен, бакчаларда булсын, шундый матур уже койма куелган, шундый матур итеп верандагыз бар, йортларыгыз бар, шуңа күрә матур итеп, бәхетле итеп яшәгез, яме? Сез оны итеп салды. Әгәр дә инде дуга кылабыз да, чәй эчәбез дә алга барабыз, яме? Һәрбер йортта дуга кылып китәбез. Ошо утырганда гына фотографировать мәсьәлә. Масап кына йөри икән булар. Әйтерләр аза. Койгы күп иде инде койгы. Хәзер бу койгылар бетте. Тормышны яңадан керешәбез. Койгыны бер дә искә төшерүсе килмәй сәпси. Оны искә төшерсәң койды. Лучше олдагы нәмәләрне уйлап biz, әйбәт нәмәләрне уйлап яшәгән. Hizmetler sertifikat, şunun için biz onlarına erişerek alıyoruz. Через Ben